форумда ул Татарстан Республикасының барлык районнары һәм әлбәттә Башкортстан, Самара, Пермь өлкәләре әлбәттә бездән артта калмадылар, алар шулай ук безнең белән монда. Бүгінгі күндә сәләттә мәгълүмати технологиялар зур урын алалар. Безнең хакатон олимпиадалар да бар, санак сменалары үтә. Балалар өчен мәгълүмати технологиялар форумы актуаль мәйданчык булып тора. Для меня это важное место, где дети могут определить, с кем они хотят быть, насладиться культурой, историей родного края. И вот такие мотивированные профессионально и культурно прийти и делать, собственно, нашу экосистему более классной. Поэтому я хочу, чтобы этого было еще больше. Оқу-оқыту программасынан тыш, безнең бик кызыклы кичке чаралар үтә, спорт буенча төрле турнирлар. Шулай ук бу форумның үзенчәлеге ул эко-программасы. Обедтан соң балаларга без төрле остаханәләр бирәләр. Бик кызыклы программа без биредә безнең. Кайбер балаларга IT юнәлеше ниндидер шундый авыр юнәлеш булып тоела, һәм нәкъ менә бу форумда без аларга ул нинди кызыклы була ала икәнен күрсәтергә телибез һәм ала бирсә берничә еллардан соң нәкъ менә бу форумнан иң алдынгы айтишниклар чыгыр дип өметләнеп калабыз.